Соңгы елдарда психолог һөнәренең актуальлыгы арта. Бұл һөнәргә кайда укырга һәм осталыкка ничек өлгәшергә ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкы дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова. Лирештовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Лирештовна, тәүдә психолог һөнәре турында һөйләшәдән алда тамашачыларыбызга аңлаешлырак булган өчен асыклык индереп китәйек. Психолог, психиатр һәм психотерапевт. Кемдер алар? Психолог ул мына кешенең белгәндә психологик яктан авырулары булмаган, психик авырулары булмаган кеше менән эшләй. Чөнки үзе психик яктан һау булган кешенең төрле проблемалары булырга мөмкин. Төрле мәсәлән, тормышында вакыйгалар, кризис хәлләре килеп сыгарга мөмкин. Һәм шул вакытта ул ярдәмгә мохтаҗ була. Менә ул психик яктан һау кешеләр менән эшләй. Калгандары инде психик проблемалары булган кешеләр менән эшләй. Һәм психолог һөнәренә һеҙҙең факультетта укырга була. Әйе, психолог һөнәренә Акмулла университетының психология факультетында без укытабыз студенттарҙы. Ниндәйҙер әҙерлек кәрәкме һеҙҙең факультетка укырга инер өсөн? Алдан кайдалыр уҡыу кәрәкме, әллә 11-нче класста тамамлагаста был һөнәргә теләүселәрҙе ҡабул итәһегеҙме? Әлбиттә, ул мына берҙәм дәүләт имтиханының һөҙөмтәләре нигеҙендә без абитуриенттарҙы ҡабул итәбеҙ. Һәм беҙҙә әйтергә кәрәк бакалавриат кимәле бар, специалитет кимәле бар һәм магистратура кимәле бар. Бакалавриат кимәлендә беҙҙең мына социаль психология тигән йүнәлеш бар. Шулай уҡ бик актуаль һәм конкурсла күп кенә була, ҙур ғына була беҙҙең психологик консультация һәм мына социаль өлкәлә медиация тигән йүнәлеш бар. Мына монда ла безгә абитуриенттар күп килә. Һәм тағы ла әйтергәрәк, мына 2-3 ел йыябыз инде без был йүнәлештәге студенттарҙы укырга. Был практик психология, бизнес өлкәһендә һәм мәгариф өлкәһендә. Мына быларда әйтергә кәрәк 4 ел укыйҙар бакалавриаттың кимәле инде. Мында әйтергәрәк имтихандарҙы бирәләр, улар биологияны бирәләр, математика, общество знания бирәләр һәм урыс теле. Тағы ла беҙҙең бар специалитет, беҙҙең мына факультетта ғына, беҙҙең вузда, беҙҙең факультетта ғына бар был специалитет, 5 ел уҡый торған. Мында инде мына девиант тәртип тигән күренеш бар, бит инде девиант тәртибе булған кешеләрҙе, балаларҙы нисек психологик яҡтан коррекция үткәрергә, нисек психологик яҡтан реабилитация үткәрергә. Мына был беҙҙең бик һәйбәт кенә йүнәлеш. Мында инде иһә улар общество знаний бирәләр һәм биология, математика. Мында әҙерәк берҙәм шул саҡны айырыла инде мына алда әйтеп кителгәндәр һәм урыс теле. Әгәр ҙә инде беҙгә килһәләр, күп киләләр беҙгә, мына профессиональ белемдәре булған кешеләр. Булғаса әҙерлекле булған, шулай бит? Әҙерлектән былайыраҡ улар колледж бөткәндәр. Колледждарҙа, училищеларҙа психологияны өйрәтмәйҙәр. Уны мына яңы законы проект ныҡ ҡына әҙерләнеп ята бит инде, ишеткәнһегеҙҙер. Был ғөмүмән Рәсәйҙә психологик эшмәкәрлекте нисек итеп шул закон нигеҙендә көйләргә бит инде. Һәм мында әле ул оҙаҡ ҡарала, бәхәстәр бара, әле нисек бар шулай ғына ҡабул ителмәҫ, ләкин һәйбәт нәмәләренә иғтибар итергә кәрәк. Мында профилле юғары белеме булырға тейеш психологтарҙың тигән фекер ята. Һәм яғни ҡайҙалыр ниндәйҙер осталыҡ дәрестәре үтеп кенә, онлайн уҡыуҙар үтеп кенә психолог булып эшләү хәҙер тыйыласа. Шул яҡтан күптән актуаль проблема. Актуаль проблема, сөнки нисек кенә булмаһын, был күренеште ныҡ ҡына шул закон нигеҙенә таянып башҡарырға кәрәк. Кеше күңеле буяла, ҡыҙ ҡағылһаң уала. Дөрөҫ әйтәһегеҙ, сөнки психолог бит кешенең тормошы менән, кешенең яҙмышы менән, эскен күңел менән эшләй. Һәм шуның өсөн ул мына нигеҙле, фәнни нигеҙләнгән, һәйбәт, махсус белеме булырға тейеш. Һәм практик яҡтан да фәнни яҡҡа ул таянып, белгес булып сығырға тейеш. Ниндәйҙер характер һыҙаттары булырға тейешме психологтың? Психологтың мына
гомумән психологтың үзенең шәхесе ул иң төп үзенең менә инструменты дип әйтер идем эшләгәндә. Чөнки күп кенә методикаларны белергә була, технологиялар белергә була. Әгәр дә һинең шәхесең менә ул профессияга тап килмәй икән, әлбәттә һин аны ерне иткереп башкара алмайсың. Кешеләргә караш, кешеләргә оптимистик караш, уларның ысынлап та үзгәртеп тә түгел, һин үзгәртмәйсең, ә һин ага ярдәм итәһең үзенең кешегә үзенең ресурсы менән осрашырга, кешегә ышанырга. Гомумән бит балалар, бәпәйләр туганда бит әле матур гына була. Һәйбәт булып туалар. Гомумән кеше һәйбәт булып туа бит ул. Кешеләр ресурс бар. Менә гомумән тормышты ямьләргә, тормышты яратып яшәргә, ямьләндереп. Ләкин төрле тормыш хәлләре була, менә насар тәртипкә төшеп китә, яки төрле проблемаларга төшеп китә. Һәм шуга ышаныр кирәк. Шул вакытта ана шул махсус белемеңә таянып, алган методикаларыңа таянып, шул вакытта һинага ярдәм итһәң, ул үзенең ана шул ысынлап та ресурсларын, һәйбәт ягын асырга һәм кешегә лә ышаныр кирәк. Һәйбәт ягына кешенең, бөтә кешенең лә һәйбәт ягы була, уны табырга, үстерергә, бер-бер белән осраштырырга кирәк. Уның өчен күп кенә менә психологтың үзенең хываттары һәйбәт булырга тиеш, оптимистик карашта булырга тиеш. Кеше ул иң зур кыйммәт, иң мөһим кыйммәт. Кешенән дә кыйммәт нәмә юк. Һәйбәт мәгънәле. Психологка менә һәр вакыт кешенең характер хадаттарын, ниндидер күңел торышын һәр вакыт анализлау, ул кай вакытта камасау итмәйме? Моны үзеңдә шул психологта кай вакытта һүндереп буламы? Кәрәкме ул гомумән һүндерергә? Әлбәттә, ул бит психолог та кеше. Мәсәлән, кунакта утырганда бөтәһен дә анализ яһап утырып булмайды инде. Шуның өчен монда психолог үзенең менә белергә тиеш. Ул менә профессияла, ул менә эштә яки ябай кеше. Әгәр дә бер яктан менә кешеләргә караганда ла, аралашканда ла кешегә ниндидер бер эзләнү объекты һәм карарга ярамый. Сканер ашагарамас. Чөнки менә кешеләр арасында булган матур кешесә мөнәсәбәт югала. Тикшергән һәм кыйны һәр вакыт, ябайса әйткәндә, улай шуның өчен менә уны алган белемнәрне ул әгәр дә һиңа мөрәҗәгать итә, әгәр дә ул һиңа килһә, әгәр дә ул һиңа консультация һораһа, менә монда һәйбәт дип yerine иткереп эшләр кирәк. Әгәр дә инде бөтә ердә лә ниндидер проблема күрә башлаһаң, ул психологның үзенә гыйм була. Шуның өчен был яһәттән ул яктар менә сиктерде белер кирәк. Менә бу осталыкка һез ничек өйрәтәһегез? Ниндидер практик дәресләр үткәрәһегезме? Ул аңлашыла, һез теория бирәһегез беренче. Практиканы кайда үтәһегез студентлар? Практика гомумән безнең факультет бик һәйбәт яһазландырылган, менә яңгыса, заманса, төрле комплекслар менән, аппаратлы комплекслар менән. Әйтергә кирәк, менә безнең балалар, студентлар укыганда, уларның менә факультетта үтә торган практикалары бар, практикумнар бар. Шулай ук вакытта улар төрле оешмаларга барып та үтәләр. Улары инде икенче төрле практика, производстволы практика дип атала. Һәм улар белән бәйләнешләр булдырылган. Мәсәлән, бездә практика бар, психодиагностика дигән фән бар бит инде. Һәм уны бит улар психодиагностиканы эшләп карарга тиештәр. Һәм унда безнең ике зур яһазландырган кабинет бар. Унда biz шул методикалар эшләнелгән, кулланалар бар. Улар унда диагностика үткәрәләр, хыгымталар яһайлар һәм шуны тулыгынса өйрәнәләр. Шулай ук бар диагностиканы үткәс, диагностиканы үттең генә түгел бит инде. Шулай ук бар безнең артабан нимәшләргә коррекция методикалары. Уларда менә комплекслар бар. Шуларда улар тулыгынса өйрәнәләр. Шулай ук безгә мәсәлән төрле профориентация максаттарында балалар да килә. Безнең студентлар мәктәп балаларына шуларны үткәрәләр, уларга хыгымта яһап, язып биреп кайтаралар. Ул менә үзе бер вузда барган практика. Шулай ук безнең психофизиология буенча ла практика бар. Тулыгынса шуны өйрәнәләр. Төрле нисе, мәсәлән, безнең психология ягыннан нисек разгрузка яһарга,
бүлмәләр бар, махсус оборудование менән. Шунда улар төрле практикумдар үткәрәләр, бер-беренә үткәреп карыйлар килгән кунактар менән. Әйтергә кирәк, менә минең үзем үткәрәм инде медиация дигән, бу бит инде бик яңса, заманса юнәлеш, кирәкле юнәлеш, һәм монда улар бездә үзебездә үтәләр, төрле менә психолог, медиатор буларак нинди компетентлыктары булырга тиеш, төрле күнекмәләр эшләйбез, бер-беребездә кейстар мына кейс дип атала инде, менә төрле хәлдәрне тәүдә анализ яһайбыз, азактан күрһәтәбез шуларны. Шуннан безнең улар 3нче курстар, 1нче курстарга шуны өйрәнеп алгас, уларга сыгып 1нче курстар менән эшләйләр. Әйтергә кирәк, бүтән әмәле фәнни яктан нигезләнгән булырга тиеш ана шу кулланылган методикалар. Шулай психология яктан консультирование дигән бөтәһләр бар. Шуга улар безнең үзебездә үтәләр ул практикаларны тәүдә өйрәнеп һәм сыгып базаларга үтәләр. Шуның өчен практик яктан әһәмиятлелек урнаштырылган, булдырылган дип әйтергә була. Кайда эшкә баралар һәм белгечләргә? Күпчелек осракта безнең бит инде мәгариф өлкәһенә каралган безнең вуз һәм әлбиттә мәктәптәргә баралар. Шулай ук әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә үзләре индивидуаль яктан, индивидуаль предприниматель буларак, индивидуаль консультант буларак та эшләйләр, коуч булып та эшләйләр, төрле оешмаларда ла эшләйләр һәм менә коуч тренингтарда бар, бизнес тренингтарда бар. Әлбиттә улар массалы түгел, күпселеге мәгариф өлкәһенә бара, центрларга бара, психологик, менә безнең республика кимәлендә психологик центр бар бит инде, ул безнең мәгариф өлкәһенә карый. Менә безнең былтыр гына шунда 5 студентыбыз барды, 5 сыгарылыш укучысы. Бүгенге көндә улар кризислы, уның исендә кризис бүлеге бар, шунда менә бик катмарлы мәсьәләләр менән бөтә республика буенча йөриләр. Ул бит инде кризис психологияһы бик кыен гына нәмә бит инде. Шулай. Тамашачыларга нинди киңәшләр иткерәгез? Психик сәламәтлекте хакларга тәэсиратта нимә кирәк? Психик сәламәтлек ул нимә менән бәйле? Тормыш ритмы менән бәйле. Һәм тормыш ритмын режимда тоторга, дөрес итеп тукланырга, вакытында йокларга, вакытында ял итәргә, моны стресс хәлендә ритм югала. Ритм югала түгел, бозыла. Һәм хатта без тулкынланып китсәк, ешеш тыналабыз. Шуны үзең күзәтергә кирәк. Шул вакытта ябай гына күнекмәләр бар бит инде. Тыналу күнекмәләре, үзеңне тынычландыра белү, арындыра белү дигән кебек. Шуның өчен иң төп монда ритмдан төшеп калмаска, тормыш ритмын тоеп яшәргә. Һәм тәмин белергә шулай бит. Әлбиттә, ие. Рәхмәт һеҙгә. Уңыштар теләйбез эшегеҙгә. Психологтар ярдамы ул һәр вакыт кәрәкле ярдам. Әйтеүебезсә, иң актуаль һөнәрҙәрҙең береһе. Хөрмәтле тамашасылар, актуаль һөнәрҙәрҙең береһе тураһында без Мифтахетдин Акбулла исемендәге Башҡа дәүләт педагогия университетының психология факультеты деканы Лилия Халикова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.